Hayırlı kеш, qadrli dostlar. Шоу-біз тапшыруның 2016 елның бірінші шығарылышында сізді сәлемлем мен Илевина. Яңа елға яңа үмітлер белән аяк бастык. Яңа атнаның яңа үзгәрешләр һәм кайнарыңалыклары бары тик ТМТV каналында. Иркенләп телевизор каршына утырыгыз. Хәзер бик кызык булачак. Башлап җибәрәбез. Эльмира Сөләйманованы фанатлар мәхәббәте авыр хәлгә калдырган. Җырчының гөлләр яратуын белгәч, Эльмираның җанатарлары соңгы вакытта чәчәк бәйләмнәре урынына гөлләр бүләк итә башлаганнар. Эльмира гастрольләрдә булганда поклонниклар бүләк иткән гөлләрне кайнанасы карашырга ярдәм итә. Бу бик яхшы яңалык булыр иде, әмма начарагы да бар. Бер концерттан соң Эльмира барлык бүләкләрен гөлләрен тотып өйгә кайткан һәм шул төндә буылып, йөткереп уяна. Кулларында кызыл тимгелләр таба. Сәбәбе шунда. Гөлләрнең ниндидер сорты Эльмирада аллергия уяткан. Шуңа күрә җырчы барлык гөлләрне кайнанасына биргән. Үзендә бары тик туйна бүләк иткән хатын-кыз бәхете дип исемләнгән гөлне калдырган. Сиңләр өчен серле күзләреңне, күк йөзеннән йолдыз эзләдем, гөлләр сибеп йөрдем. Юлларыңа ятка калганыңны сизмәдем, гөлләр сибеп йөрдем. Юлларыңа ятка каласыңны белмәдем. Артистлар шәхси тормышларын чит күзләрдән яшерергә тырышалар. Шуңа күрә социаль челтәрләрдә, Instagram битләрендә гаилә, туганнары белән төшкән фотоларны күзәтү кыен. Ләкин Лилия Гимаддинова мондыйлардан түгел. Ул киресенчә, балалары тормыш иптәше белән төшкән фотоларны бертуктаусыз Instagram челтәрләренә сала. Сәбәбе шунда, Лилияның популярлыгы арту белән поклонниклар саны да арта. Арада яхшылары да бар, начарлары да бар. Соңгылары оятсыз тәкъдимнәр белән бик еш язалар икән. Шуңа күрә Лилия аның турында начар уйлар уйламасыннар өчен гаилә белән төшкән фотоларны күргәзмәгә чыгара. Мин гаилә кешесе, гаилә минем өчен беренче урында дип уртаклашты җырчы. Әйтеп үтәргә кирәк, Лилияның тормыш иптәше барысын да аңлый һәм андый язмаларга елмаеп кына карый. Син яладың, кирәк түрен, син генә башкалары кирәк түгел. Чакырсам янарыма килер идең, сине генә яратам дияр идең. Җанымдагы борчулар китер идең. Яратам. Статистиканы күзәтеп барсак, еш кына сәхнә тормышы белән яшәүче артистлар ялгызлыкта яшәргә мәҗбүр. Чөнки аларның парлары кайчакта иҗат кешенең тормышын аңлап җитмиләр һәм артист күп вакытын профессиягә биргәнгә көнләшә башлыйлар. Мондый ситуациягә диджей Радик та юлыккан. Күптән түгел җырчы йөрәк түрен яулаучы кыз белән аерылышкан. Радик аның әти-әнисе белән танышып, өйләнү турында да уйланып йөргән. Әмма кызга җырчы егетнең иҗади тормышы бердә ошамаган. Радикка килгәндә ул аерылышуны бик авыр кичерә, әмма җырчы кайгы хәсрәтләргә чумырга уйламый. Кайгырып яшәргә ярамый, матур тату гаилә кору минем хыялым. Шуңа күрә мин әле актив эзләнүдә дип сөйләде Радик. Уңышлар сиңа. Тормыш әгәрдә кыенлык сиңа бирсә, уйламаганда язмышың синнән көлсә, тавышыңны син ишетерсең йөрәктән, йөрәгемне җылытыр минем җылы сүзләр. Тавышың күбе
Хәтерлисезме, үткән тапшыруларның берсендә без Айрат Сафин баланың баш миен ничек үстерергә дигән китап укый дип сөйләгән идек. Ниһаять без ни өчен шул китап җырчының игътибарын җәлеп итүен ачыкладык. Сафиннар гаиләсе икенче бала көтә. Шуңа күрә булган буш вакытын ул гаиләсенә тапшыра. Әйтеп үтик, Айратның беренче баласы әлеге вакытта мәктәпкә әзерләнү курсына йөри. Сафиннар гаиләсенә исәнлек, саулык, тату тормыш теләп калабыз. Yaşa jirde jır kolları, jırın unutulmasın. Jırlanmagan jırın kalı, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kolları, izleri suunmasın. Kulğanı ve mellerin ışık, hükünürlük bulmasın. Şehirde iskollarım, ezlerin solunmasın. Kılğanı gamellerin ışın, hükünürlük bulunmasın. Güzel Ahmetova үзенең клонын ясатырга хыяллана. Бу хыялга киләсе вакыйга этәргеч булган. Күптән түгел җырчыны ике афишада күзәтергә мөмкин иде. Берсе Гүзәл Димитревградта узган җыелма концертта чыгыш ясаячак дип игълан итсә, икенчесе Гүзәл Уфада узган сольный концертына чакыра дигән мәгълүмат алып барган. Бу ике концерт бер көнне ике төрле урында булырга тиеш булган. Бу вакыйга ничектер Гүзәл аша үтеп киткән һәм ул Уфадагы концертка гына әзерләнеп йөргән. Шуңа күрә ул Уфада концертны үткәрергә карар кылган һәм аны көткән Димитревград тамашачылары алдында гафу үтенә. Киләчәктә анда сольный программа белән барырга планлаштыра. Тормыш дигән куласа да, әйләнәбез туганыбыз. Тормыш дигән шын барлыкта, табылабыз югалабыз. Бер сөйсәм мөмкинен, гомер шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Бер сөйсәм мөмкинен, гомер шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Соңгы арада сәхнәдә бик сирәк күренгән Алина Баширова мөгаен сәхнәдән бөтенләй югалыр. Беренчегә әни булган Алина әлегә башы белән бала тәрбияләүгә шомган. Сирәк-мирәк кенә аны солянкаларда күрергә мөмкин. Бу чыгышлардан ләззәт алам дип уртаклашты Алина. Шулай ук ул безгә кечкенә сыр ачты. Алинаның тормыш иптәше бер түгел 4 бала тели икән. Җырчы үзе дә каршы түгел. Моның өчен сәхнәдән китергә туры килсә дә ул риза. Алинага барлык эшләрендә уңышлар телибез. Әллә инде, әллә шулай сүреләме сөйгүләр. Онтылды яну көйүләр, тынып калды күңелләр. Әйдә иркәм, әйдәле син, сәбәбен тапкан була. Юри үпкәләп йөргәлә, йөрәгемне яндыра. Үпкәләмең ал үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә. Өр-яңа клиплар бары тик TMTV каналында, шоу-біз тапшыруында. Бергәләп карыйбыз. Yazgı günüdey senin qarashlaring uyattılar tövge hissimini. Nazlılardan nazlı bu tılsımının suyu bulgan iken isimi.
yılı zarın söyle ol. Terezemden qarım urilip, yağmur yavanı da ilerip, yağmur tügel bizning suyul, yılı yılı zarın söyle ol. Beruk hisler bizni beylese de, yazmışlarını beylep bulmadı. Bizge bəxtət şunudu yakın idi, jitmi qaldı bari bir adım. Terezemden qarım urilip, yağmur yavanı da ileri, yağmur tügel bizning suyul, yılı yılı zarın söylüyor. Düşlerime minim yüşküresin, Qaraşların şunuday sağışılı, Yüreğimini uşuqa qasıp düzem, Uzıp bulmay uzıp yazmışlı. Terezemden qarım urilip, yağmur yavanı da ileri, yağmur tügel bizning suyul, yılı yılı zarın söyle ol. Terezemden qarım urilip, yağmur yavanı da ileri, yağmur tügel bizning suyul, yılı yılı zarın söyle ol. Terezemden qarım urilip, yağmur yavanı da ileri, yağmur tügel bizning suyul, yılı yılı zarın söyle ol. Yağmur tügel bizning suyul, yılı yılı zarın söyle ol. Yılı yılı zarın söyle ol. Dekabr ayında Tatarстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимовның 4 көнлек сольный концерты узды. Безнең журналистлар Айдар сәхнәгә чыгыр алдыннан аның белән әңгәмә кырдылар. Бу әңгәмәне бергәләп карыйк. Достар, берничә минуттан Айдар Галимовның концертына мин кирергә әзер. Әйдәгез менә бу концерттан кайнар репортажны бергәләп карыйбыз. Айдар абый, сәлам, менә инде берничә минуттан, берничә сәгатьтән син сәхнәгә чыгасың инде. Ничек кәефләр? Бераз эмоциональ үтә беренче концерт. Башкалар да эмоциональ, беренчесе эмоциональрак дип әйтим микән. Шуңа күп кенә көч киткән сизәм. Шулай да бүгенгесенә дә яңадан әзерләнә алдым шикелле. Кичә чәчәкләрне дә күп җыйгансың инде. Казан халкы жәлләмиме чәчәкләрне? Мин шундый акция тәкъдим иткән идем, әйтәгез мәйтәм чәчәкләренә. Уенчыклар, балалар китабы китергез, мин аларны балалар йортына итеп тапшырырмын дип әйткән идем. Менә кичә беренче Бу кичә җыелган уенчыклар инде әйме? Кичә җыелган уенчыклар, монсы инде әле башыгынадыр дип уйлыйм. Шундый идея килеп туды да, не аны тормышка ашырмаска. Чөнки аңа мохтаҗ балалар да күп бит, күпләр бит бәлки аны кайдадыр көтеп торалар, да аларда юктыр ул. Монда миңа бит бу хәтле уенчыклар үземә кирәкми. Чәчәкләр беләсем, чәчәкләр бүген була, бүген яши, иртәгә алар юк. Чыгарып сатып булмый аларны. Файда юк алардан. Юк, мин итмәгез дип әйтмим. Кемдер тели икән менә, бары тик букет, бары тик Шенкүлдән чәчәкләр икән. Сүздә юк, кызыл розалар. Менә кичә программа башланды, сары розалар белән мәсәлән, бик матур. Сары розаларны алып барысын Пугачевага бирәләр дә, менә кичә миңа бирделәр.
Айдар абый менә төрле төбәкләрдә төрле чыгышлар ясыйсың, гел чыгышлар ясап торасың. Энергия чыганага кайсы җирдә син? Каян аласың энергияне? Сире бармы? Үземдә каяка таңлап дим, шул тиклем көч күп китә, икенче көнгә бик аяка басырга вакытта җитми кебек, шулай да кайдандыр килгән Ходай Тәгалә үзе бирәдер. Тамашачыдан да аламдыр, мин инде вампир түгел, мин күбрәк бирәмдер бәлки. Шулай да нинди дә булса энергия тамашачыдан килә бит, алкышлардан, елмаюлардан, чәчәкләрдән, уен балаларга биргән уенчыклардан. Айдар абый менә Айдар җыр театрында бик күп еллар уңышлы эшләп килә. Һәр елны яңа программа. Яңа программа белән яңа артистлар да барлыкка киләләр. Менә шул артистларны сайлап алуда син үзең шәхсән катнашасыңмы? Һәм катнашканда кайсы артистларны алмаска тырышасың? Әлбәттә катнашмыйча ничек миңа бит эшләргә, миңа бит алар белән сәхнәгә чыгарга. Аннан минем бит тәҗрибәм дә бар, ничә еллар эчендә барыбер кем сәхнәдә булырга тиеш, кемдә булмаска тиеш икән мин тоям да, сизәм дә, интуиция да бардыр дип уйлыйм. Бөтен кешегә дә Ходай Тәгалә тулысынча бирмей, талантлы дип әйтим икән, кемдер ана шул тырышлыгы белән дә ниндер яулап ала. Менә минем укытучым Ингылаби һәр вакыт әйтә, җырлый белмәгән кеше юк, аны өйрәтергә мөмкин дип әйтә. Мин дә килешәм. Юк, булай инде кайбер кешегә ул бөтенләй бирелмәгән булса, яфалан бирергә кирәкми, үзеңне яфалап, кешене яфалап бирергә кирәкми, сүз дә юк. Бар бит кайбер кешеләрдә бераз киңәш биреп җибәрергә, бераз юнәлеш биреп җибәрергә. Ана шунда әгәр тырышлыгы булса, омтылышы булса, ул кешедә нәрсәдер барып чыгарга мөмкин. Сезнең ярдәм белән танылган җырчылар, артистлар бар, әйме? Менә аларның кайсылары белән горурланасыз, искә төшерә аласызмы? Барысы да ничектер һәрберсе үз урынын алып тора инде. Алар барысы да төрле, аларның мөмкинчелекләре дә төрле, харизмнары да, ниндер репертуарлары да. Мин инде айырып барыр Василияны әйтер идем. Василия Фаттахова качандыр бөтенләй уйламаган җирдән диярлек ничектер килеп керде коллективыма һәм ничектер үз тырышлыгы белән дә язмышы да шулай булгандыр инде. Ничектер ул шушы җыр сәнгатенә һәм күп тамашачылар йөрәгенә безнең аша барып җитте дип уйлыйм. Илмир Газизуллин дигән җегет бик акыллы җегет булды, үзе театр артисты буларак талигрәк. Шуннан инде җыр сәнгате юлы буенча китте. Яңалары да, менә яңа өметле генә җегетләр, кызлар бар. Алар арасында да мин уйлыйм, танырлылар үз юлларын, үз тамашачыларын табырлар дип ышанам. Яңа программаң яңа сулыш дип атала. Менә асылы нидә икән аның һәм инде нәрсә әйтергә теләдең? Менә бу фикер йөртәме бу программа? Яңа сулыш дигән сүздә бик күп мәгънә инде салынгандыр дип уйлыйм. Яңа сулыш ул яңа этап дигән аңлатадыр. Яңа сулыш шул яшьләр турында да сүз барадыр дип уйлыйм. Чөнки яңа сулыш ул яшьләр. Үземне дә әйтмәс идем инде картайдым дип. Юк, бу яңа сулыш. Бу яңа этап, яңа иҗади этап, яңа караш, ничектер, яңа уйлар, яңа фикерләр. Программага бәлки мин аны шул тиклем инде аның фикерен шулай иштәлеген шул хәтле нык итеп бәлки чыгарга тырышмагандыр да, җырлар үзләре әйтеп торсын. Тулысынча бер постановка әйтсен бу сулыш турында. Әгәр дә кемдер шушы яңа сулыш дигән исем белән килешә алып концерттан кайтып китә икән, димәк без ниндер нәтиҗәгә ирешкәнбез дип әйтәсем килә. Менә бу программада сезнең кызыгыз инде Айгизәдә чыгыш ясый. Әле күптән түгел бергәләп Казанда балалар сәләнкасында үткәләмәгез язмышка дигән җыр белән чыгышта ясаган идегез. Бүген дә булачакмы? Без дөресен әйткәндә шушы проектка рәхмәтлебез, чөнки беренче тапкыр дуэт белән без Айгизә белән шунда чыктык. Бәлки зур сәхнә, Казан сәхнәләрендә ул беренче адымнарын ясады. Кешедән күрмә ялгышны, иң элек үзең уйлан. Ул бит синең ялгышларың, буласы димәк булган. Киләчәккә алып барма, калсын алар үткәндә. Ялгышлары гыйбрәт булыр, киләчәкне көткәндә. Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә, бик күп тирән серләр ята. Күңел түрендә эштә, Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә, бик күп тирән серләр ята. Күңел түрендә эштә. Айгизә шушы юлны сайлап булаша инде, хәерлегә булсын.
әгәр дә теләге бар икән, мин инде карышып таптырдым. Баштарак кыз бала өчен бик җиңел юл түгел. Үз тәҗрибәмнән чыгып әйтәм, шулай да әгәр дә кешенең теләге бар икән, тырышлыгы бар икән, ниндидер нәтиҗәләрне күрәбез икән, шуңа каршы бару шулай ук дөрес булмас дип уйлыйм. Һәм шуңа күрә Вагиза шу елны сайлап инде уку йортына керде. Ничек кабул итте сезне Казан халкы? Кичә бигрәк әйбәт булды. Миңа бик ошады. Нинди җырларыңны башкардың? Дуэт булдымы? Дуэт кичә булмады. Кичә английчә җырладым. И бер Гөлфия Шакирова сүзләре Гүзәлия көйе белән җырны җырладым үземнекен. Айдар абый, әмнә тормыш иптәшегез Зилә апа каршы килмәдеме сез менә Айгизә белән бергә җырларга? Ул бит кем беләндер түгел, әтисе белән барыбер тәҗрибә кемнәндер түгел, әтисеннән, әти буларак та, җырчы буларак та, җитәкче буларак та булса, миңа калса Зилә аны бик яхшы аңлыйдыр һәм аңлап кабул итеп безнең өчен борчылып та тора, шул вакытта шатланып та тора, Аллага шөкер. Һәрвакыт әтиең белән концерт турларында йөрисеңме? Юк, менә Уфада булдым, Казанда һәм Мәскәүгә барам. Айдар Галимовның үзенә әйтә торган девизы, сүзе, менә сынмас өчен шундый бер сүзе бармы икән? Айдар, менә тот үзеңне яхшы, менә шундый сүзләре бармы? Минем әнием балачактан ук ни өчен шулай булгандыр ул, әйтә торган иде. Голова на плечах дигән сүз бар. Ни өчен? Уйлап карасаң, авылда яшәүче минем әнием рус телендә менә шу сүзне әйткән иде. Голова на плечах. Менә бу сүздә бик күп нәрсәләр салынган инде. Бер девиз бар. Ансы инде минем армия сафларында үткәннән соң, шушы мәктәпне үткәннән соң, хавадис гаскәрләрне үткәннән соң барыбер бер девиз, ул девиз туры килә минем эшемдә дә, минем яшәешемдә дә никто кроме нас дигән бер сүз бар. Бит уйлап карасаң, чынлап та, нишләп менә әгәр дә мин эшләмәсәм, әгәр дә бүген мин чыкмасам, әгәр дә бу сүзне мин әйтмәсәм, әгәр дә бу җырны мин җырламасам, кем, әгәр дә халыкның күңелен, кайфын күтәрмәсәм, кем дип дигән девиз еш кына күңелдә утыра һәм шул девиз белән яшибез. Тормышта әле ярдәмче безнең мөгаллимнәр, укытучылар, менә беренче укытучыларыбыз белән аралашасызмы? Элемтәдә торасызмы? Мин голабыем дип әйтәм, укытучым дип тә, абзыем дип тә бик хөрмәт иткән, шундый зур йөрәкле шәхес буларак та мин голабый белән һәрвакыт элемтәдә без, Аллага шөкер. Мин хәтта еш кына телефон ашада дәресләр үткәреп була ул. Кешегә әйтсәң ышанмас, кит нәрсә сөйлисең диярләр. Юк, мин голабый минем телефонда сөйләшкәннән дә аңлап тора минем хәлнең ниндирәк икән һәм нәрсә эшләргә кирәк икән. Кичә генә без менә шалтыратыштык, күрешеп булмады, шалтыратыштык, ул шатланды. Тавышымнан сизеп торам, барысы да яхшы, Алла бирсә. Менә шулай итте, менә булай итте, шулай чыкта кит дип әйтеп куйды. Көлештек тә, мин сәхнәгә чыгып киттем. Менә шулай дәресләр дәвам итә, дөнья тормыш дәвам итә. Укырга кирәк. Менә социаль челтәрләр дигәндә, Айдар абый, син интернетта бер кая да юк. Үзең бит син ачык кеше, аралашасың, ягымлы, һәр кешегә ихтирам белән карыйсың. Сәбәбе нидә? Интернетта бер кая юк дип бөтенләй әйтмәс идем мин. Беренчедән кемнәрдер утыралар минем исемнән, сөйләшәләр, аралашалар. Бер тапкыр миңа күрсәттеләр. Үзем турында мин язам икән. Менә сегодня в Стерлитамаке. Сегодня вот я скоро выхожу на там менә сиңа кирәк булса. Шуңа инде мөрәҗәгать белән чыгыш ясарга туры килде. Социаль челтәрләрдә мин юк, бары тик ул официаль сайт һәм группа бар инде, контактта группа бар. Ансы инде минем ничек дип әйтергә. Аны баралар юк, аны күбрәк фан-клуб алып бара бит менә бер төркемне һәм сайтны минем администраторлар, минем студия. Без беренчеләрдән булып, бәлки иң беренче булмаса әле официаль сайт ачтык. Ничәнче елларда инде ул сайт эшләп килә, әле булса һәм эшләячәк. Мин уйлыйм, шул җитәрдә күп. Чөнки ни өчендер миңа менә күңелем бик нитеп бетми, шуны менә кабул итеп бетми. Вакыт әрәм итеп күп миңа. Миңа бик вакытым әрәм булыр кебек шунда утырсам, ул вакытны бик сизми дә каласың. Шул хәтле каягат кешеләр, каягат карап торсаң менә кешеләр үзара менә утырганнар бер бүлмәдә. Шул ук вакытта алар бер-берсен күрмиләр, бер-берсен тоймыйлар. Алар бөтенләй икенче дөньяда. Балаларга каягат карап куям, соң әйтәм, булар бит телефон эчендә генә, компьютер эчендә генә яшиләр дип. Сине бит инде һаман әйтеп киләләр. Кешеләр белән аралашканда ихтирам итеп, ягымлы итеп аралаша беләсең. Ә менә сине шыгырыңнан чыгарган чакларда усал итеп күрергә мөмкинлек бармы дигәндә нишләргә кирәк? Ну, андый вакытны күрергә язмасын инде. Теге бик тыныч кеше бит бик бер кызып китсә, нык кыза дип әйтәләр.
Бар инде соң элегрәк ныграк әле ул. Менә яши барыбер кеше характеры ничектер тынычлана бара. Кешенә карап тора инде кемдер кирсенчәдер бәлки. Менә мин үземдән чыгып әйтәм. Элек мин барыбер ныграк кызып китә торганрак идем. Соң вакытта мин кайбер вак-төяк әйберләргә игътибар итми башладым. Игътибар итмәскә өйрәнә башладым. Ул бик яхшы әйбер. Чөнки элек мин бигрәк теге һәрбер нигә мелочка бик нык кая теге переживать итеп кайгырып шуның өчен башкаларны да шуңа кайгыртып, шулай башкаларның игътибарын да шуңа җәлеп итеп, шулай итеп булаша торган идем. Ул дөрес түгел икән, ярый әле аңлаганмын да. Шуңа күрә, но кай вакыт бик дөрестлек булмаса, әгәр дә кемдер үз вазифаларын, үз эшен җиренә добросовестен җиренә җиткереп эшләмәгән чакта, кая нык кызып киткән чаклар бар. Кайбер кешеләргә бер әйтәсең, ике әйтәсең, өченчегә тагын шул ук әйберне килеп, мәсәлән, тагын синең күзеңә күренсә, мин каяга түзмичә калган чакларым да бар. Бу вакытта Айдар Галимов янда лучше йөрмәскә инде. Минем тирәдә булган җегетләр, кызлар аны беләләр. Алар минем тирәдә бу вакытта йөрмиләр. Айдар абый, алайса инде бер-ике сүз тамашачыларга теләк, аннан соң саубуллашырбыз да. Барыгызга да рәхмәт. Безгә булган хөрмәт өчен сез булмасагыз, тамашачы булмаса без кемгә кирәк? Безнең эшебез кемгә кирәк? Безнең шушы юллар, шушы вакытлар, шушы нервлар, изләнүләр, борчылулар, уйланулар, йокысыз төннәр, әгәр тамашачылар булмаса, алар безне аңламаса, ул мәгънәсез эш булыр иде. Иҗат эше җиңел түгел, иҗат эше бик кызыклы эш. Бүтән кешегә дә бирелмәгән. Ходай Тәгалә үзе шушы юлга бастыргандыр. Зур миссиядыр, тамашачыларга хезмәт итегез дип әйткәндер. Шул хезмәтне алып барырга Ходай Тәгалә ярдәм итсен. Һәм шушы эш сезгә кирәк булсын. Һәм сәламәтлек сезгә, тамашачылар. Пока-пока. Пока-пока. Бүгенгә шулар. Барлык яңалыкларны сез ВКонтакте төркемендә һәм Instagram шелтәрендә карый аласыз. Мин Эльвина сезнең белән күрешүемә шат идем. Киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән сау булашам. Пока-пока.